Бүген Татарстан Республикасының премьер-министры орынбасары, Бүтін дөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васил Шайхразиев Казан үзәгендә урнашкан Керәшен мәдәнияте үзәгендә булды. Әлеге үзәк күптән түгел капиталь төзекләндерүдән соң ишекләрен ачты. Ачылу тантанасы киләсе елга билгеләнгән булса да, биредә инде тормыш кайный. Дизайн ягыннан, бүтән ягыннан бик уңайлашланган. Шуңа күрә дөрес эшләнгән. Булда без төрле күргәзмәләр, выставкалар ясарга инде, экспозициялар, художникларның эшләрен аны алыштырып торырга. Бу холны төрле яклап, конференция залында да, басында төрле чаралар үткәрергә дә була, пресс-хат ясарга була. Бу көне теге хореография бию буенча йөри эшләүче безнең төркемнәргә, үзәкләргә бу күрсәтеп, горурланып күрсәтергә, мактанып даже. Моны төзүчеләр дә бик тырышып эшләделәр. Керәшен костюмының үзенчәлекләре бар. Аларны менә безнең ательелар, аларны эшләү буенча ательеда да специалистлар юк. Һәрбер группаның, һәрбер авылның хәтта менә үзенчәлеге бар. Менә шуларны өйрәнеп, шуларны дөрес итеп эшләп, Костюмнар біз аларны теге алабыз да, я булмаса музейлардан алабыз да, шулай итеп нәк әбиләрчә тиккән итеп тегәлгән. Технология бүтән нәрсә, без әйтәбез, элек инде сабан туйларга ул чигелгән сөргеле, ул уй япышлар, һәрбер килен булып төшкән кызны көтеп торалар, нәрсә син алып килдең чигелгән сабан туйга иң беренче булып аның сөргесен күтәләр. Менә без үзебезнең гореф гадәтләребез белән шушыны эшләргә мөмкинлек биреп, теге былай гына түгел, эшлисеңме, эшләмисеңме, син аны эшләргә тиеш булгансың, чөнки сине көтеп торалар. Аларны табырга кирәк, аларга реестр ясап, китереп, иң беренче аларга бу безнең милли инструментларны ясап бүләк итсәк, алар әкренләп кенә чыга. Питрауга да, якшәмбе көннәрдә үзебезнең кассалар аларны табып, аларга ясап бирергә кирәк. Музыка мәктәпләрендә укыйлар. Алар бик тиз өйрәнәләр андый инструментларга. Шуңа күрә аларны әйтәбез инде, барларга тырышабыз. Менә мин ясаган кешеләргә карап, яшь каралада Гәрәй Максумьянов үзе ясый башлады. Менә беренче кешеләрне миннән алып. Татар күпчелек булган музыка мәктәпләрендә без аларга да шундый булышабыз. менә керәшеннәр өчен зур бүләк яңалык булды. Яңа ел алдыннан менә шушы бинаны эксплуатациягә тапшырдылар. Безнең өчен бу зур шатлык, көтеп алган шатлык. Без моны күп еллар көттек. Бу бина безгә республика керәшеннәренә 2008 елда бирелгән иде. Оешманың эшләре өчен биредә шартлар тудырылды. Биредә безнең музей бүлмәсе, кечкенә генә китапханә, тавыш яздыру студиясе, костюмнар тегү мастерское, һәм без анда дөрес иттереп этник костюмнар тегәргә өйрәтәчәкбез. Монда безнең кечкенә генә конференц залыбыз бар, тантана залыбыз бар, һәм хореографик залыбыз бар. Һәм биредә инде коллективлар, балалар, воскресный мәктәп, бүлмәбездә бар безнең балаларны көтәбез без монда. Һәм менә безнең хәзер җыелыр бергә эшләр урыныбыз булды. Без инде менә монда безнең әле официаль статусыбыз юк, ләкин без инде республика оешмасының чараларын монда уздыра башладык. Менә 3нче көн генә без монда уздырдык кичкенә балалар өчен чыршы бәйрәме. 25 бала килде. Һәм яшьләр өчен Яңа ел кичәсе уздырдык. Безнең монда узган атнада гына республика керәшен оешмасының ел азагы буенча идарә утырышы узды. Һәм менә шундый чараларны без монда инде уздырабыз. Һәм көтеп калабыз, рәхим итегез, ишекләребез һәр чакта ачык.